тілі ул барынан да элек Пушкин, рус тілінің жимерелмәс тоянышы деп язған Алексей Толстой. 6-нчы июньдә без шагыйрь, драматург, рус реализмына һәм хәзерге рус әдәби теленә нигез салган Александр Сергеевич Пушкинның туган көнен билгеләп үтәбез. Исәнмесез, бу белем дөньясы. Бүгенге тапшыруыбызда легендар бренд Орша педагогика көллияты ничек милли мәгариф кадрларын җитештерүче булды. Китап «Белем шишмәсе» бөтен Россия бәйгесендә кайсы Казан мәктәп укучыларының проекты җиңде. Йөрәкләрне яндырып, Мәскәүнең Кызыл мәйданында Пушкинның шигырьләрен татар телендә укыдылар. Орша педагогика көллияте чынлап легендар булды. Нәкъ шунда милли мәгариф өчен кадрлар әзерлиләр. Монда татар телен саклап калу һәм үстерү өчен барысы да эшләнә. Көллият милли кадрлар әзерләү буенча ресурс үзәге статусына ия. Биредә студентларга белемнәрдән башка мәдәнияткә, гореф-гадәтләргә, халык иҗаты чыганакларына өйрәтәләр. Моннан тыш монда бөтен Россия буенча милли мәктәпләрне һәм балалар бакчаларын фәнни методик яктан тәэмин итү буенча җитди эш алып барыла. Шул ук вакытта Орша педагогика көллияте яңа белем бирү технологияләрен үзләштерү буенча лидерларның берсе. Биредә матди техник җиһазланыш югары дәрәҗәдә. Моннан тыш көллият кадрлар әзерләү буенча федераль һәм халыкара программалар белән эшли. Надия Кадимова булар барысына да үзе инанып кайтты. Көллияттә нәкъ менә шулай күңелле һәм мәгълүмати башланып китә музыка дәресләре. Сүзебез Габдулла Тукай исемендәге Орша педагогия көллияте хакында. Аның милли мәгарифкә керткән өлеше бәяләп бетергесез. Инде 7 ел директор вазифасын башкарган Гөлнара Гарипова һәр студентның кайда, нәрсә эшләгәнен белә. Көллият турында көннәр буе сөйли ала кебек. 90 еллык тарихы булган Габдулла Тукай исемендәге Орша педагогика көллияте республикабызның йөзек кашы һәм инде бердән-бер милли мөхитне, милли белемне саклап калган уку йорты. 2013 елдан бирле безнең көллиятебез милли кадрлар әзерләү ресурс үзәге булып эшләп килә. Һәм инде бу безнең көллият алдында, коллектив алдында яңа бурычлар куя. Туган телебезне саклап калу, аны үстерү өчен шартлар тудыру кебек бурычларны без бүгенге көндә бик уңайлы гына үтәп киләбез. Бүгенге көндә көллиятта 900 бала укый. Узган ел кабул итү бәйгесендә бер урынга 4 кеше гариза калдырган. Информацион системалар программалаштыру бүлегендә һәр бюджет урын өчен 5-6 укучы көч сынаша. Түләп укырга да риза булу сәбәпле беренче курска керүчеләр саны елдан-ел арта. Һөнәри белем бирү уку йортларына керү аттестатның уртача балына нигезләнгән. Орша педагогика көллияте 4,3 балл белән кабул итә. Алардан аяк киемнәре дә ясаганнар, алардан кошелеклар, сумкалар да ясаганнар. Көллиятне башка белем бирү йортларыннан үзгә аерым милли мөхиттә билингваль укыту системасы булуы аерып тора. Студентлар 2 дәүләт телендә якын күрәләр. Рус мәктәбен тәмамлаган Орша кызы 2 телдә белем алуның бары яхшы якларын гына күрә. Мин үзем рус телен укытырга дип уйлыйм, ләкин баларда бары бер татар теленә мәхәббәтне уятырга тырышам. Көллият үзенең абруен тәҗрибәле укытучылар ярдәмендә саклап кала. Алар үз эшләренең осталары, энтузиастлар, чын күңелен биреп эшләүчеләр. Хәзердә Орша көллиятен тәмамлаган студентлар югары конкурентлыкка ия белгечләр. Аларны теләп эшкә чакыралар. Бигрәк тә татар теле һәм әдәбияты укытучылары һәр вакыт абруйлы саналалар. 25 ел татар телен укыткан мөгаллимә моңа ачык мисал. Көллият Казан арты милли кадрлар әзерләү үзәге буларак та эшли 2013 елдан. Шуңа күрә без милли кадрлар әзерләүгә зур игътибар бирәбез. Шушы милли рухны сакларга тырышабыз. Киләчәктә кайда гына эшләсәләр дә, нинди генә уку йортына барсалар да, алар әлбәттә югалып калмаячаклар. Эшчәнлекләре замана таләпләренә җавап бирә. Яңа технологиялар белән эшләү, күп телле белем бирү системасы, милли класслар, җиңгән грантлар. Студентлар өчен 33-кә якын түгәрәк эшли. Көллиятта гимназия сыйныфлары да каралган. Аларда 7нче сыйныфтан ук белем алырга мөмкин. Укучыларны махсус имтиханнар үткәреп кабул итәләр. Орша кызы Ләйсән дә бу бинада инде 5нче елын укый. Миңа әни әйтте, 7нче сыйныфка Орша педагогия көллиятенә алалар икән диде. Мин бик шатландым, чөнки анда төрле телләрдә өйрәнеп булдым. Иң мөһиме татарча.
Сөйләшәбез, татарча укыдык. Татар телендә укып экзаменнар бирүе бик авыр түгел, чөнки біз ике телне дә бик яхшы беләбез. Külliyat 5 bilgeçlik boyunca bilim biri. Başlangıç sınıflarda okutu, mektepkeşe bilim, muzikal bilim, fizik kultura bilimi hem kompüter sistemaların programmalaştırı. Fizkultura kafedrasının oңышлары теләсә кайсы уку йортын көнләштерерлек. Капитал ремонт ясалганнан соң билим бирү гомумән башка югары нәтиҗәгә менгән. WorldSkills хәрәкәтендә мин физкультура, спорт һәм фитнес компетенциясында чыгыш ясап, иң башта мин Татарстан Республикасының региональ беренчелеген җиңдем. Шуннан соң мин хәзерге вакытта сайлап алу этабын үтеп, Россия Федерациясының националь милли финалына үттем. Мин бу клиятка кергәнемә бер дә үкенмим. Мин мөмкинлек булса, мин тагы да кирип белем алырым шушында. Хәзер яңа кабул итү кампаниясы безнең башланып китте. Мин инде безнең Татарстаныбызда яшәп, үсеп килгән 9-нчы сыйныфны тәмамлаган укучыларны үзе безнең клиятка укырга чакырып калам. Орша педагогия көллиятенә татар телендә, рус телендә яхшы белгән укытучыларны гына эшкә алалар. Шулай итеп, ике телне дә бер дәрәҗәдә яхшы укыталар. Педагогия көллиятенең тагын бер үзенчәлеге булып, дөньядагы бердән-бер әлифба музее санала. Татар теле белән танышу, укырга өйрәнү нәкъ менә әлифбадан башлана. Милли тәрбиягә басым ясаган, әдәби татар телен саклап калган Орша көллияте бу хакыйкатьне яхшы белә. Татар телен һәм әдәбиятын гадәти булмаган ысул белән популярлаштырырга 2 IT лицей укучысы ниятли. Күптән түгел аларның проекты перспектива бөтен Россия бәйгесендә җиңү яулады. Фәнни хезмәт һәм гамәли проектлар турниры Санкт-Петербург шәһәрендә узды. Проектның авторы Ирек Халиев компьютер инженеринги һәм программалаштыру номинациясендә беренче урын алып кайтты. Мәктәп укучысы китап проектын уйлап тапты. Татар әдәбиятының электрон китапханәсе. Ушында ярдәмендә укучылар татар классикларының әсәрләре белән танышырга мөмкин, хәтта ки үз китапларында бастыра ала. Лицеистка сервисны тормышка ашыруда сыйныфташы Кәрим Насибуллин булышты. Проект турында тулырак мәгълүмат алыйм дип Гөлия Насибуллина малайлар белән танышты. Күптән түгел без начар статистиканы күреп алдык. Татарстан халкының яртысына азрагы гына үз туган телен белә. Шулай ук без мәктәптә сораштыру уздырдык һәм татар телен бик аз белүләрен ачыкладык. Шулай да алар татар теле белән кызыксыналар һәм өйрәнергә телиләр. Китап укучыларының санын арттыру һәм туган телгә карата мәхәббәт уяту. IT лицейның 10-нчы сыйныф укучылары Ирек Галиев һәм Кәрим Насибуллин бу ике мәсьәләне берләштереп чишүнең заманча юлын тапканнар. Шулай итеп, китап исемле татар электрон китапханәсе проекты барлыкка килгән. Егетләр бу проектлар белән Санкт-Петербургта узган перспектива конкурсында катнашканнар. Безнең проекттың төп максаты татар әдәбиятын алга этәрү, төп бурычларга килгәндә яшь авторларны популярлаштыру, үстерү, татар китаплары белән һәркемне тәэмин итү өчен мөмкинлек булдыру, шулай ук татар әдәбиятын үстерү тора. Россия Федерациясы Мәгариф министрлыгы тарафыннан оештырылган конкурсның йомгаклау этабында бөтен илдән 52 команда, барлыгы 100дән артык укучы көч сынашты. Конкурс Санкт-Петербург шәһәрендә узды һәм ул 3 өлештән торды. Беренче өлеш проект күрсәтү, икенче кейс чишү һәм өченче ЧГК конкурсы булды. Бөтен Россия перспектива конкурсы Санкт-Петербург дәүләт университеты базасында 2нче ел уздырыла. Һәм ул мәктәп укучыларының тикшеренү һәм гамәли проектларын яклауга юнәлдерелгән. Илнең төрле төбәкләреннән җыелган укучылар 6 юнәлеш буенча проектлар тәкъдим иттеләр. Казан укучылары исә компьютер инженеринги һәм программалаштыру номинациясендә җиңү яуладылар. Biz уйладык, хәзерге вакытта интернетта татар электрон китапханәләре юк, һәм без бу бик кызык идея дип уйладык һәм менә китапны ясадык. Проектның максатын тормышка ашыру өчен сайт һәм мобиль кушымта булдыру планлаштырыла. Хәзерге вакытта сайтка өстәү өчен китапларны цифрлы форматка күчерү белән Байгиз проекты шөгыльләнә. Шуңа күрә китапханә даими рәвештә тулыланып тора. Сайтка ким дигәндә 250 әсәр истәргә җыеналар. Киләчәктә аудио китаплар да кушылачак. Бу татар әсәрләрен укырга гына түгел, тыңларга да мөмкинлек бирә. Егетләрнең проектлары шуннан да техник яктан шактый югары дәрәҗәдә башкарылган. Һәм алар бик тирән кирип киткән ул проектка. Мин аларны тыңлаганда үзем дә хайран калдым.
Мен берген сұрауларға алар бик жеңілдік белән җавап бирәләр, чөнки анда авторлык белән бәйле мәсьәләләр бар, техник яктан ул проект ничек яшәячәк. Укучылар тарафыннан башкарылган бу җитди проект татар телен үстерүдә истәмә тәргеч булып тора. Гомумән алганда төрле ярышу майданчыклары балаларга үзләрен күрсәтү һәм үзләренең алдынгы идеяларын тормышка ашыру өчен менә дигән мөмкинлек бирә. Талантлы яшьләрне тәрбияләү иң төп бурычларның берсе, чөнки алар илебезнең байлыгы һәм киләчәге. Татарстан укучылары Пушкин туган көненә багышланган глобаль проектта катнаштылар. Кызыл мәйданда бик шагыйрьнең юллары яңгырады. Тик рус телендә генә түгел. Ул нинди проект? Бу хакта Нияз Рахман кызыклы тәнәфес автор сәхифәсендә сөйләп китәр. Сәлам дуслар, узак вакыт күрешмичә торган идек һәм ниһаять сезнең белән кызыклы тәнәфес сәхифәсе. Июнь аена аяк бастык бит. Нәрсәләр алып киләсең ул? Инде бу атнада балаларны яклау көне, бердәм дәүләт имтиханнары бара һәм каникуллар башлана. Ауларда интернет дөньясы нәрсәләр белән кайнашасың? Бу хакта алга таба. Ура, уку йылы тамам, ниһаять бетте. Бу көнне миллионлаган укучы шундый сүзләр белән түземсезлек белән көтә. Кем ничек булдыра ала, шулай бәйрәм итә. Америкада зур чыгарылыш баллары үтә, Кытайда дәфтәр һәм ручкаларын тәрәзәдән ыргыталар, ә Норвегиядә бу үзенә күрә бер йола һәм бәйрәм 17 көн дәвам итә. Ә бездә ничеләр соң? Казан мәктәпләрен тамамлаучылар киемнәре белән суга сикерә башлаган. Көннең эссе булуы, әллә инде шатлыклары шул кадәр көчле, аңламассың. Иң мөһиме, башкалар күреп, фонтаннарга гына чума башламасыннар. Ә менә Якутияның Ынгин мәктәбендә Миша Кубар суга сикермеш ул. Нишләп? Чөнки ул бер үзе. Сыйныфташлары юганың 11 ел, бер үзе генә диярлек бер сыйныфта укый. Мәктәп альбомы да юк, чыгарылыш кичәсе дә шулай юк. Ләкин моңа карап кайф төшерми инде малай. Тәнәфес вакытында башка сыйныфта укучылар белән аралаша, ә билгеләре иң гаделе. Кемнән күчерәсең? Барсы да үзеңә укырга туры килә. Чыгарылыш имтиханнары да шулай үтәчәк. Киләчәктә икътисадчы булырга тели. Иң мөһиме, тормыш юлында яхшы кешеләр генә очрасын. Сыктывкар шәһәрендә укучылардан калышмаска булган. Бердә 18-нче номерлы мәктәптә чыгарылыш сыйныф вәкилләрен котлавын заманча башкарга булганнар. Укытучылар TikTok форумында тәбрикләү сүзләре, зур тормышка аяк басу теләкләрен 8 минутлык видео язмага төшерә. Язмада балаларның балачак фотосурәтләре җырлана, иң кызыклы мизгелләр һәм киләчәк артыннан кумагыз, ул бүген монда дигән сүзләр белән тәмамлана. Тик менә укытучылар язманы ни өчен TikTokка түгел, ВКонтакте сайтына урнаштыра. Бераз буталып киткәннәр ахырысы, ләкин язма начар түгел. Сез дә карап китегез әле. Бераз җитди темалар хакында сөйләшик. Мәскәүдә безнең балалар Пушкин шигырьләрен укыячак. Казанның 149-нчы мәктәбенең 1-нче сыйныф укучысы Әмир Шакиров һәм Орчаның Ноласа урта мәктәбенең 8-нче сыйныф укучысы Әнвәр Мөхәддинов 7-нче Кызыл майдан дип аталган китап фестивалендә катнашачак. Әмир Александр Пушкинның Лукоморье дуб зеленый шигырен татар телендә укырга җыена. Әмир Мөхәддинов Тукайның Пушкинга шигыре белән шаккатырмакчы. Быел ул офлайн һәм онлайн режимда узачак оештыручылар. Татарстан вәкилләренә уңышлар телибез. Кызыл майданда татар телендә шигырьләр яңгырату инде ул зур күрсәткеч. Яшел имән диңгез култыгында алтын шылбыр тора бәйләнеп, зирәк мәше имән тирәсендә шылбыр белән көн-төн әйләнә. Бүгенгә менә шулар, очрашырбыз. Пока-пока. Исегезгә төшерик, безгә социаль челтәрләрдә кушыла аласыз. Комментарийларыгызны көтәбез, кызыклы видео белән ортаклашыгыз. Бүгенге тапшыруны Александр Сергеевич сүзләре белән тәмамлыйк. Уку белем алуның иң яхшы ысулы. Җәй яңа авторлар әсәрләр белән танышу өчен иң гүзәл чак. Мөрәҗәгатебез балаларга гына түгел, ата-аналар өчен дә, укытучылар өчен дә теләгебез. Укып, каникуллардан ләззәт алыгыз. Сау булыгыз.